Менә без бүгенге көндә Балташта дәвани белән дәватидә ял итеп ятабыз. Рәхәтләнеп бакчада эшлибез, менә беседкада утырабыз рәхәтләнеп көннәрне. Булай без менә әле күптән түгел генә лечениедән кайттык. Монда Кукмарада гына, үзебезнең тирәдә генә. Хәзер июнь башыннан шулай ук Казанга китәргә җыенабыз. Физкультура, массаж барысында эшләп торабыз инде һәрдаим. Хәзер инде алай теге күп акча җыела дип әйтмәсем, шул элек җыелган акчалардан әлегә лечениене алып барабыз инде. Ләкин шул вакытта безгә менә коляска алырга ярдәм иттеләр, шулай сәпит алырга, велотренажер инде алырга ярдәм иткәннәр иде. Андый сораулар буенча мин инде мөрәҗәгать итәм. Фондларга, мәчетләргә Аллага шөкер ярдәм итәләр. Киләчәккә инде планнар безнең шулай ук дәвалануны дәвам итәргә. Казанда гына әлегә чит илләргә барырга бераз куркабыз, чөнки соңгы тапкыр барган вакытта безнең Мәрьямне авыртты аэропортта, шуннан соң әле кыюлыгым җитмәй алып чыгып китәргә берәр каяны. Ләкин менә җәй көне ала бирсә Рамазан айлары үтеп киткәч, исәпләребез бар иде, менә Кремга алып барып кайтырга диңгезгә. Шулай гында лечениедә үтергән инде, физкультура, массаж, шул вакытта инде диңгез суларында коендырып Мәрьямне шунда дәваланып кайтарасы килә иде. Ала бирсә булып чыгыр дип ышанабыз. Шулай ук менә мин хәзер үземнең иҗатыма игътибар бирә башладым. Инде әкренләп бала белән Аллага шөкер әтиәнием ярдәм итеп торалар. Җырлар яздырам яңа. Менә исәбем бар иде, бер клип төшерергә Алла бирсә. Шулай ук концертларга чакыргалыйлар, концертларда чыгыш ясыйм, төрле туйларда, мәҗлесләргә чакыргалыйлар. Менә шундый планнар әлегә. Менә инде 2 ел дәвамында без һәрдаим шөгыльләнеп торабыз Мәрьям белән. Бассейн, физкультура, массаж, әлбәттә барысының да үз файдасы күренә инде. Ләкин әле менә Мәрьям тәпи басып теге йөреп китмәде. Ләкин менә инде утырып торырга тырыша. Акыл ягыннан бик нык үзгәрешләр бар инде. Ул менә бөтен кешене таный, белә, үзенчә сөйләшергә тырыша. Төсләрне аера, формаларны аера дисәк була инде. Менә шулай, инде коляскада гына утырып торабыз, мультиклар карый, телевизор карый инде, җырлар, биюләр ярата бик нык. Менә инде шушы 1 июнь балаларны яклау көненә шушындый зур сынау үтә торган гаиләләргә, әти-әниләргә, күп очракта әни кешегә була инде ул. Теләгем шул инде, бер кайчанда кулларны аска төшермәскә, тырышырга, шушы балаларыбызны аякка бастырырга тырышырга. Алар үсеп җиткәч безгә әни рәхмәт диярлек булсыннар. Шуңа тырышырга кирәк инде, кулларны төшермәскә, аны әти-әнигә ташлап калдырып булмый инде, әти-әбигә, алар әби белән бабайга инде алар инде безне үстергәннәр, алар инде үз эшләрен эшләгәннәр. Безгә инде үз балабызны карарга кирәк инде, үстерергә кирәк, нинди булса да үзебезнеке. Тырышырга, ниме кызым, тешләрне кысып түзәргә кирәк. Шул гына теләгем.